көңілі бәхітке көме ол көңілні мәхәббәт қызайта ғұмырны сен миңа шуңа да қадірлі ұшырашу мезгілі көңілі бәхітке көме ол көңілні мәхәббәт қызайта ғұмырны сен миңа шуңа да қадірлі шатлыклы хисләремне синең белән гомерлеккә бәхетле икәнемне син инде беләсеңме очрашу мизгелле күңелле бәхеткә күмә ул күңелне мәхәббәт кызайта гомерне син миңа шуңа да кадерле Очрашу мизгелле күңелле бәхеткә күмә ул күңелне мәхәббәт кызайта гомерне син миңа шуңа да кадерле очрашу мизгелле күңелле бәхеткә күмә